Быел республика игенчеләре 2 миллион 300 мең тонна ашлык җыеп алды. Иртә яздан башланган коры эссе һава шартларында игенчеләр сынатмады. Хөкүмәт йортында узган брифингта Татарстан вице-премьеры, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров урып җыю нәтиҗәләренә йомгак ясады. Bu kadrlarda Алексеевский предприятиясе игенчеләре бөртеклеләрне соңгы гектарларда суктыра. 55 мең гектарда ашлыкны җыеп алдылар. Яңа технологияләрдән башка бу кадәр уңыш җыеп алмаган бурлар иде. Игенчеләргә хәлдән килгәнчә булыштылар. Агитбригада кырда игенчеләргә концертлар куйды. Атна саен район башлыгы исеменнән иң яхшы комбайнчыларга акчалата сертификатлар тапшырылды. Бер премиягә әле комбайнда беренче елын гына бөртек суктырган Инсаф Хәлилов та лаек булды. Алексеевский районы игенчеләре 3 мең тонна ашык җыеп алып, республикада беренче урынга чыкты. Чистай һәм Арча игенчеләре алардан бераз гына калышты. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында көн саен күрсәткечләрне чагыштырып анализ ясыйлар. Заманча агротехнологияләр кулланылмаса, мондай уңышны алып булмас иде, дип саный министр. Безнең узган елның запаслары хайранга әзерләнгән. Анысы да безгә бик зур файда булды. Шуның аркасында да безнең карманның объемның әзерләп бетерәбез. Зур хуҗалыкларга да безнең кичкенә хуҗалыкларда да барсы да. Хәзер хуҗалыкларда бөртеккә һәм силос салу өчен кукуруз уралар, бәрәңге, шикәр чигендерен җыюга керештеләр. Татлы тамыр уңышы узган елгыдан 45%-ка кимрәк. Мондый һава торышы шартларында агросәнәгатьне иминиятләштерүнең әһәмияте зур. Өстәвенә кече хуҗалыкларга дәүләт моңарча күрелмәгән ярдәм күрсәтә. Бүген без федераль центр белән дә, Минсельхоз белән дә эшне барабыз. Без үзебездән мөрәҗәгать ибәрдек, авыру буенча затратларын язып итеп, бүген Минсельхоз белән, Минфин Россия белән эшне алып барабыз. Бәрәңге, яшелчә бәяләре сизелерлек артмас дип көтелә. Ярминкәләрдә аларны арзанрак бәядән саталар. Беренче ярминкәләр 11 сентябрьдә була. Икмәк салучыларга социаль ипи җитештерүне субсидияләүне дәвам итәләр. Сәүдә итүчеләргә яулык майлау материалларына чыгымнарны компенсацияләрләр. Көз дәвамында шәһәр халкына фермер продуктларын арзан бәяләрдән сатып алу мөмкинлеге булачак. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.